Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга жибәрмей, уңга илтә. Тукайның бу бүйек сүзләре бер заманда да актуальлыгын югалтмый. Театр булган, бар һәм булачак. Улпат артистлар артыннан яңа буын яшьләр үсә. Безнең районда үткәрелеп килүче Шәүкәт Биктимиров исемендәге Республика балалар театр сәнгате конкурсы да бу эштә бер баскыч булып тора. Кичә театр коллективлары бик матур чыгышлар әзерләп, фестивальнең 11-нче сезонында катнашу өчен Сабага килде. Театр безнең киләчәк көннәребез өчен файдалы ва өметле бер нәрсә дип язган бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Театр ул һәрвакыт табышмак, көтелмәгән хәлләр, мөгъҗизалар. Театральләштерелгән эшчәнлек бала тормышына төрлелек кертә. Аңа сәнгатькә кагылудан шатлык бүләк итә. Балалар театр сәнгатен үстерү максатыннан үткәрелгән әлеге конкурска 61 театраль күренеш тәкъдим ителгән. Шулар арасыннан иң яхшы 10 коллектив йомгаклау этабында чыгыш ясады. Этнә муниципаль районы мәктәптән тыш эшләр үзәгенең әкият иле театр коллективы конкурсларда беренчелекне бирмәй. Без һәм театр Бөтен Россия театр фестивалендә дә беренче урын яулаганнар. Без Этнә районы Олы Мәңгәр авылында халык театры каршында эшләп килүче әкият иле Курчак театры булабыз. Без Нәби Дәүлинең җырлап үткән җәй дигән Курчак спектаклен сезгә күрсәтәбез, куябыз. Уңышларга килгәндә, инде уңышлар бар әле безнең. Идел Кәем, Кәрим фаристлары беренче урыннар гына яулыйбыз. Open Fest халыкара фестиваль, театр фестивале ул тоже беренче урын. Шәүкәт Биктимиров менә 3нче елга катнашкан идек, 2021дә ялгышмасам. Беренче урын. Театр белән тормышны бәйләү кызык сценарий булыр ул. Театр училищесына кереп, Илдар Хайруллин куластына эләгеп, бергә эшләсәң күңелле булып китәр. Быел да этнәлеләр уртанчылар төркемендә беренчелекне яуладылар. Финалга чыгучылар арасында Теләче районы Баландыш төп мәктәбеннән Өмет театр коллективы да бар иде. Исемнәре җисемнәренә туры килә. Араларында өметле яшьләр байтак. Назлыгөл Гайнетдинова үзләре тәкъдим иткән Илдар Юзеевның Гашыйклар тавы спектаклендә Мөнирә образын гәүдәләндерде. Бу өмет түгәрәгенә инде без 5 елдан артык йөрибез. Үзебезне төрле рольләрдә сынап карыйбыз. Иң беренче иптәш командир дип исемләгән театрыбызны куйдык. Бүген шулай ук Өтү балакнада анда да мин үземне төп рольдә сынап карадым. Бүген Гашыйклар тавы анда мин Мөнирә. Киләчәктә дә тормышымны сәхнә белән бәйлисем килә, чөнки ул миңа кызык, ул миңа ошый. Раушания Зайнуллина театр түгәрәген 36 ел җитәкләй. Ул шәкертләре турында бары тик уңай фикердә. Укучылар инде әгәр дә шөгыльләнергә вакытны киңрәк бирсәләр, бик теләп кабатлыйлар, йөриләр, яраталар. Алар үзләре мин инде әйдәгез инде тагын театр куйык, тагын нинди театр куйык, менә булар аеруча шулай күп сорадылар инде. Һәм менә алар белән инде начар эшләдем дип әйтә алмыйм. Аллага шөкер, уңышларыбыз булды. Узган елда, 3нче елда без монда катнашып, инде беренче урын алып кайттык Шәүкәт Биктимировта. Аннары Кәрим Тинчуринга бик еш йөрибез инде. Анда да безнең уңышларыбыз бар һәм сәердә актив катнашабыз. Алдагы елларда да анда да җиңүләребез булды инде, Аллага шөкер. Гомумән алганда театр сәнгатен укучылар яраталар. Измә урта мәктәбенең балачак театр коллективы Ләбиб Лиронның Шәпәләй һәм Тәпәләй маҗараларын сәхнәләштерде. Нәфисә Җиһаншины җитәкли торган әлеге коллектив күп кенә конкурсларда катнашып, призлы урыннар яулаган. Театр түгәрәгенә йөрибез. Инде 2нче ел анда шөгыльләнәбез. Теге елны да без бу конкурста катнашкан идек һәм 2нче урынга лаек булдык. Безнең бу түгәрәгебезнең җитәкчесе Нәфисә Султан Әхмәтовна. Без бу түгәрәккә бик теләп йөрибез һәм республика күләмендә генә без инде күпме грамоталар яуладык. Укучыларым турында инде мин бары тик уңай фикердә генә бирелгән сүзләрен инде алар вакытында ятлап, мин әйткәннең һәрберсен төшенеп торалар. Аның нәтиҗәсе инде безнең менә Аллага шөкер күренеп тора, уңышларыбыз да бар. Безнең узган ел менә республика күләмендә дә 5 грамотабыз бар безнең. Шәүкәт Биктимиров исемендә 2нче урын, Сәйяр район фестивалендә 3нче урын. Һәм юные герои Великой Победы республика конкурсында да без җиңү яуладык. Һәм инде калганнары онлайн конкурслар грамоталары. Мин бик канәгать укучыларымнан да, Аллага шөкер.
Конкурсантларны район башлыгы исеменнән Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Рәшит улы Кәримов сәламләде. Бик зур рәхмәт катнашучыларга, бик зур рәхмәт оештыручыларга. Шәүкәт әфәнденең тарихы, даны һәм калдырган васыяте озак еллар яшәсен. Яратыгыз сәнгатьне, яратыгыз мәдәниятне, ул сезнең күңелегезне, эчке халәтегезне дөрес итеп тәрбияли. Алга таба да шушындый конкурсларда зур масштабларда катнашып, менә безнең жюри әгъзасы бүген шулай ук якташыбыз Гүзәл ханым Гөлвердиева, инде 10 ел безнең Шәүкәт ага эшләгән данлыклы Галиәскәр Камал театрында эшләп киләсез, спектакльләргә барганда анда үз рольләрендә күргәнсездер. Без шулай Гүзәл белән горурланабыз. Сезнең арада да киләчәктә безнең республикабызның сәхнәләрендә, театрларында шактый спектакльләрдә катнашып, безне тамашачыны сөендерер, яхшы мәгънәдә әйткәндә, вакыты белән көендерерлек итеп чыгыш ясаучы артистларны күрербез дип уйлыйбыз. Театр дөньясында балаларның дөньяга карашлары киңәя. Театр күренешләре аша күңелләренә үгет-насихат орлыклары чәчелә. Шәүкәт Биктимиров исемендәге 11-нче Республика балалар театр сәнгате бәйгесе моны тагын бер кат раслады.